Бөек идек, ник боектык, ник салынды борыннар, чулпы тага иде кызлар, ник киселде толымнар. Студиядә шагыйрь. Башлыйбыз. Синдбад булып сәяхәт итәсем килә. Авыл аралаш хат алышу дигән нәрсә бар ие. Е, әби алып керә бит инде, оялдыра да инде ничектер теге күрсәтәсе дә килми. Үзе арның борынын кәкре итеп төшереп куя дәфтәр читенә. Ну, бусы да инде. Алайса әйтмә, кем белә кем икәнен. Сез ничә буын әби-бабаларыгызны беләсез? Цытырманны цыккан чакта цалгы башы царт итте дип сөйли беләм мин. Бала моңын ана белер, ана күңеле утлы күмер. Азартка гына кереп китә башлыйм әле мин. Леш татарча ничек була? О! Сәлам һәр барчагызга да. Бүген бездә кунакта шагыйрь, бүген бездә кунакта Фәнил. Фәнил, хуш килдең. Сәлам. Фәнил Гыйләҗев, шагыйрь. Татар дигән сүз кермәгән шигыре бар микән? Юктыр. Татар димәгән көне бар микән? Юктыр. Үз халкына мөкиббән һәм үз халкы белән горур кеше. Казан утлар журналында мөхәррир дә ул. Фәнил, беренче сүзне яшьләргә бирәбез инде. Супергерой булырга туры килсә, сез кем булыр идегез? Хәзер дә шушыларны карыйлардыр дип уйлыйм инде мин яшьләр. Теге Бэтменнар, Человек-пауклар карап үстек инде без. Һәм синең берәрсе буласы килгән идеме? Мин бала чакта мәктәптә укыганда бер кино карый идем шундый Путешествие Синдбада дигән. Менә шулай Синдбад булып сәяхәт итәсем килә. Иде. Ә хәзер сәяхәт итәсе килмиме? Хәзер дә сәяхәт итәсе килә. Ну, хәзер сәяхәт итеп булмый дип уйлыйсың инде син хәзер? Сәяхәт итеп булмый дип уйламыйм. Хәзер минем тормышның шундый вакыты күбрәк эштә һәм гаилә янында, балалар янында булырга кирәк. Синең ике кызмы? Әйе, ике кыз. Ничә яшендә кызың? Кызларга берсенә 6 яшь, берсенә 4 яшь. Кечкенә Фәнил бүгенге Фәнилдән нәрсә белән аерыла? Сез нәрсәне балачакта калдырдыгыз дип уйлыйсыз? Гомумән, син нинди идең кечкенә вакытта? Минем ул вакытта ничектер бик күп нәрсәгә вакыт җитә иде. Хәзер менә алай вакыт җиткезә алмыйм мин ничектер. Ул вакытта Җәйләр озын иде, кечкенә вакытта. Аның җәйләре генә түгел, кышлары да озын иде кебек. Һәм кышларының теге иртә караңгы төшсә дә барыбер шушы вакыт җитә иде безгә. Иртә белән дә ничектер иртән торып нәрсәдер анда мин авыл баласы бит инде, күпмедер маллар карашып китергә дә кайчакны. Һәрхәлдә мәктәпкә барганнан соң да теге мәктәптән йөгереп өйгә кайтып, маллар карашып, өй эшләрен эшләп, әле ниндидер бераз телевизорда нәрсәдер карап алып һәм шул ук вакытта урамга чыгып китеп, әллә ничә сәгать буе биялиләр шыкраеп катканчы урамда уйнап, тау шуып кайтырга да вакыт җитә. Ә хәзер ул юк андый вакыт ничектер. Менә мин үз кызларымны да, мәсәлән, балалар бакчасыннан алып кайтканда, теге сирәк кенә теге әйбәт көннәр булса әле, чана белән бераз кечкенә генә теге таучыклардан йөртеп алырга мөмкин инде. Җәй көне булса инде анда уен мәйданында теге туры гына өйгә кайтмыйча. Ә болай ничектер шуңа да хәтта алар өчен дә ниндидер шундый тиешенчә вакыт бирергә вакыт җитми кебек. Гашыйк булыр вакыт җиткәнче дидең, кайчан гашыйк булдың? Кемгә гашыйк булдың? Әйттеңме гашыйк булуың турында? Бу бит ничектер бик мөһим момент кеше тормышында. Кызык вакыйга булган и, хәзер андый нәрсәләр бардырмы, юктырмы? Безнең заманда әле авыл аралаш хат алышу дигән нәрсә бар ие. Күрше авылларның берсеннән Гашыйк булу турында сүз юк әле анда. Анда болай танышасым, дуслашасым килә дип, хәзер исемнәре истә юк инде. Бер кыздан килеп төште. Гади генә иттереп язылган, менә фәлән авылның фәлән мәктәбендә шундый класста, шундый парта артында утыручы дуска дип, дуслашу теләге белән дип язылган. Шуннан мин җавап язып җибәрдем. Бу кыз иде инде, әлбәттә. Ул күрәсең теге ниндидер теге кызлар арасында дуслык кирәк булгандыр инде анарга ул заманда. Ләкин җавабы килмәде. Ну, бу вакыйгадан соң мин үзем кызыксынып китеп, шулай кызларга игътибар итә башладым. Бүтән бер теге ул вакытта смотр концертлары була иде бит инде, теге шул смотр концертларында танышып, күрше авыл кызлары белән шулай үзем хат алыша башладым шушы вакыттан соң теге төрле шигырьләр язып җибәрә идем кызларга. И шуннан җавап хаты килдеме соң? Әйе, җавап хатлары килде һәм ул җавап хатлары инде ничектер күңелне кымтырыклап торалар, укыйсы килеп теге. Әле ничектер ул хатлар теге баштан үземнең кулга түгел анда берәрсенең я әби алып керә бит инде, оялдыра да инде ничектер теге күрсәтәсе дә килми, яшерәсе дә килә, шундый бик бик кызык булган икән. Эчкерсез һәм бик нинди дип әйтим инде, шундый ихлас чын хисләр иде ул вакытта. Мин сиңа хәзер шигырьләр укыйм. Син инде безнең Казан утларында эшләүче мөхәррир буларак һәм шигъриятне бик яхшы белә торган кеше буларак, каләменнән үк шунда ук танып алырсың инде кем икәнен. Әмма бик җиңел димәс идем бу беренчесен. Әмма шул шигырь ошады да шуннан өзек алдым. Җир изүен шишеп сулыш ала, бирелгән ул кояш иркенә, борчулары аның искәрмәстән башак булып җанга төртелә. Шундый матур бит, искиткеч. Бу Зөлфәтме, Роберт Әхмәтҗановмы, Наиз Гамбәрме? Бәлки Наиз абыйдыр. Мин наугад әйтәм, белмим бу шигырьне. Ә менә язылу рәвеше буенча Наиз абыйны хәтерләтәме сиңа? Бу Наиз абый түгел, әмма Наиз абыйга багышлап шигырь язган кеше. Кайтыйк әле Наиз Мөслимгә. Бу алайса, алайса аңлашылды инде. Кем, кем алайса? Алайса Дөлфәт инде, Дөлфәт. Зөлфәт, Зөлфәт. Ә кем синең яраткан шагыйрең? Мәсәлән, бүген менә иң яраткан шагыйрем түгел, шагыйрәм дияр идем. Лилия Гыйбадуллина. Ой, минем дә. Яратам аны. И бүгенге, ә болай менә Зөлфәт абыйлар чорыннан. Менә шул Наиз абый, Роберт абый, Зөлфәт, Мөдәррис Әгълә. Мөдәррис абыйны, әйе, Мөдәррис абыйны күбрәк якын итәм ничектер. Хәзер тагын бер шигырьне мин җиткерәм сиңа. Ул менмәкче булып биеклеккә, яңгыр җебенә дә асылына. Ул ашыга, ул җитмәкче була бу дөньяның нигез асылына. Кемме икән бу? Бу шагыйрь дигән шигырь. Шагыйрь турында шигырь. Шагыйрь дигән шигырь дигәч, минем нишләптер искә Тукай төшә, Пушкин төшә. Чөнки аларның шагыйрь дигән шигырьләре бар. Бу бит, бу бит вообще шәп. Наиз Гамбәр, Мөдәррис Әгъләм, Рәдиф Гаташ. Ну, монда Мөдәррис абый дер дип уйлыйм инде, чөнки дөньяның асылы турында язылган шигырьләре аның күбрәк. Әйе, әйе. Монысын инде шунда ук белерсең, алай да укыйм. Бәлки сез әйтерсез. Сиңа бик җиңел булса, бәлки сез белерсез. Ә син яңгыр искә төшермә, итегемнең ничек икәнен. Ну, бусы артык гади. Яланаяк килдем дөньяга. Шулай гына бәлки китәрмен. Ә син яңгыр искә төшермә. Белмисезме? Бусы бит аның теге мәктәп программасында ук бар. Әйе, алайса әйтеп карыйм, син әйтмә алайса. Хәсән Туфан, Равил Фәйзуллин, Рүзәл Мөхәммәтшин. Хәсән Туфан. Әйе, Арыслан. Фәнил үзе белмәде бугай, гади-гади дип утырды да. Йөри генә. Үз вакытында Хәсән Туфан иҗатына багышлап мәктәптә бер 9 классларда булдым икән инде ул, без шулай әдәби кичә үткәргән идек һәм шушында аның күп кенә шигырьләре шушының белән истә калган минем. Без дә шулай үткәргән идек. Һәм мин теге Луиза Салиәскәрова белән мөнәсәбәтләре турында сөйләп, аның хатларын сөйләп шундый Без дә шуны үткәргән идек. Шәмнәр яндырып шундый. Һәм мин хәтта үзем шул мәктәптә укыганда нинең Хәсән Туфанның иҗатына, тормыш юлына багышлап бер шигырь дә язган идем. Тагын берәү. Монысы да бик җиңел. Үзе дәрес тыңлый, үзе бер дә тыңламаган кебек итенә, үзе профессорның дәресен яза, үзе арның борынын кәкре итеп төшереп куя дәфтәр читенә. Ну, бусы да инде... Алайса әйтмә, кем белә кем икәнен? Бу Хәсән Туфанмы, Һади Такташмы, Габдулла Тукаймы? Бу Хәсән Туфанның чордашы. Һади Такташ. Әй, әлбәттә. Алсу, алсу бу, алсу. Урам ташларына карлар ява. Такташны да һичшиксез ачып укыгыз. Ачып укысагыз, сез туктый алмаячаксыз. Ул шундый кызык, анда шундый шигырьләр бар, менә монда укып булмый торган. Аны үзегез ачып укыгыз. Ә офыкта эңгер-меңгер. Еллар аша ертып күңел күген генә, кичәгедән бүгенгегә хан илчесе атта чабып бара сыман. Без адаштык ике гасыр арасында. Болай гына әйтмисеңме? Никтер бу күбрәк безнең буыннан шикелле. Бу сезнең буыннан, бу сезнең буыннан, әлбәттә. Без адаштык ике гасыр арасында. Кем бу? Бу ике шагыйрьнең берсе булырга мөмкин. Мин берсе дип әйтә алмыйм, кистереп кенә. Бу я Лилия булырга мөмкин, я Рүзәл булырга мөмкин. Әйе, шуның икесенең берсе. Әйе, шуның икесенең берсе. Кайсысы? Блин, аларның бер нәрсәсе бар әйме, алар бер-берсенә багышлап, бер-берсенең юлларын алалар да. Шулай. Ну, монда бит менә бу язылу буенча. Бу язылу буенча күбрәк Лилиягә ошый дип күрдем мин. Нәрсәсе, нәрсәсе? Охшатып язган инде Лилиягә Рүзәл Мөхәммәтшин инде бу. Бәлки. Фәнил абый, шигърияткә сезне, шигърият өлкәсенә сезне кем этәрде? Әбидер, мөгаен. Мин шулай дип әйтер идем. Беренче чиратта әби, әби минем үзе балачак, мин теге авылда әби, бабай янәшәсендә үстем. Әби инде бик күп китаплар укырга, газетлар укырга ярата иде. Ул үзе яшьрәк чагында почтальон булып та эшләгән. Теге аның, ну, безнең өйдә һәрвакыт теге газет, журналлар була торган иде һәм күп була торган иде. Шул кичләрен ул төрле кызыклы әсәрләр укый торган иде. Ул үзе дә яшь чагында шигырьләр яза торган булган. Менә ул вакытта иртәнге 2-ләрдә, 3-ләрдә әле теге таң җәй көне иртә беленә бит инде. Алар шулай бабай белән чыгып китә торган булганнар, икәүләшеп печәнгә ат җигеп. Шул печәнгә барган чакта урман буйларыннан, кырлардан әби инде табигатькә сокланып, күңелдән шигырьләр чыгарып бара торган булган. Ләкин әйтә иде инде теге кул астында каләм язып куярга теге каләм булмагачтан, дәфтәр булмагачтан, ул шул барып җиткәнче языла да, анда барып тир түгеп эшләп инде кайтып җиткәнче кире онытылып та бетә иде. Алай да менә шул беренче тапкыр теге шигырь яза башлаганда теге менә бусын былайрак итергә кирәк, тегеләйрәк итергә кирәк дип ничектер үзенчә киңәшләр биреп, ритмга, рифмага салырга, ничегрәк язырга, нәрсә турында язырга теге шул үзенчә ярдәм итә иде инде. А, менә шигырьдән килгән китабы чыкты, үзем күрсәтим дә алайса. Әйе, минем менә күптән түгел генә әле яңа гына китабым чыкты, Кирмән нигезе дигән. Берәү генә, үзендә генә. Әйе, сатуга әле яңа гына чыкты ул буквально әле. Китап кибетләрендә генә дә теге берничә-берничәне генә куялар. Теге әле соңгы араларда үзем хәтта алгаладым, шуннан барып алам да күбрәк алырга дип барам, берничә генә. Шулай туры килде. Анда килгәндә дә яңа гына менә кереп алып чыгырга туры килде. Үзем белән чөнки теге аласың да каядыр берәр чарага барыла, теге туганнар, дуслар арасында китап тиз өләшелеп бетелә. Син кешенең шигырен редакциялисеңме? Мин һәм алай редакцияләнергә тиешме кешенең шигыре һәм синең үзеңнең шигыреңә тигәннәре бармы? Редакцияләнергә тиеш, ләкин автор белән килештереп редакцияләнергә тиеш. Чөнки кайвакыт чыннан да шундый хәлләр үзем белә дә булгалаганы булды. Редакторлар белдеклеләнеп үзләренчә төзәтеп куялар, ә сиңа ул алар төзәткән төзәтмә ошамый. Чөнки әгәр шигырьнең бит анда һәр сүзе уйлап язасың бит инде, ничек? Әгәр ул сиңа кайсыдыр җире кытыршы икән, редактор сиңа үзе шалтыратыпмы анда, чакыртыпмы дигәндәй әйтә икән, анда җаен табып ниндидер. Менә шигырьнең бу җире менә шулай. Анда ниндидер тәкъдимнәр ясарга мөмкин инде, менә былайрак иттереп карарга, былайрак иттереп дияргә. Һәрхәлдә инде әйтергә, менә бу җирдә менә мәсәлән шушындый урыны нәрсә өчен ошамаганлыгын әйтеп бирә ала, аңлатып бирә ала икән, автор аны нигездә үзе төзәтергә тиеш. Арыслан, әйтәсен бирә тор соравыңны. Сез ничә буын әби-бабаларыгызны беләсез һәм гомумән шул өлкәне җентекләп өйрәнгәнегез булганмы ул? Булды. Булды дип кызганыч, мин менә үземнең әти ягын гомумән белмим, аралашмадым. Әни ягыннан әбинең дә, бабайның да, бабайның инде ялгышмасам 11 буынын на кадәр белә алган идем. Безнең авылга бер тарих, ну, безнең химия укытучысы иде инде ул, Ясәви абый, ул тарих белән кызыксынып китте дә, нидә өлкәнрәк, без өлкән классларда укыганда, өлкән сыйныфларда шул нидән метрика кәгазьләрен алып кайтты. Каян дип әйтим инде, архивлардан җыеп. Ул инде метрика кәгазьләрен алып кайтты, төпләп. Син 11 буынны белдең, нинди кызык әйбер белдең син? Нәрсә белдең? Нинди нәрсә мәгълүмат тагын белдең? Кызыклы мәгълүмат безгә. Син 11 буынны белдең. 11 буынны белдем, кызыклы мәгълүмат. Кызыклы мәгълүматларны инде мин ул метрикасыз да теге әби-бабайлар сөйләгәннән белә идем. Безнең нәселдә мисал өчен Нури исемле бер бай булган, сәүдәгәр булган, ул якын тирә, ну, алпавытлар булганнар инде анда. Якын тирә авылларда бер 5 микән мәчет салдырган, үзебезнең авылның мәчете, шул таш мәчет салдырган, ялгышмасам, менә Кара Чишмә авылында, тагын кайларда менә шул бер 5 мәчет салдырган һәм әйтәләр, дөрестерме, юктырмы, хәтта каядыр чиркәү дә салдырган дигән ни бар. Ә нишләп әйбәт бит? Менә шундый ниндидер теге ул заманда да күрәсең татарларның ниндидер толерантлыгы булган инде. Әллә син мәчет салдырырга сән мөмкинлек бирәсең өчен, бәлки сән чиркәү салдырырга кирәк булгандыр. Үзләренең нюанслары булгандыр инде ул. Фәнил ул Чирмешәннән, Фәнил Мишәр якларыннан. Әйдә, Фәнил, без синеңа биремнәр биреп утырдык, хәзер син безгә бирем бир. Мишәр сүзләре әйт, без белеп карыйбыз. Ул нинди сүз, нәрсә аңлатканын. Әйдә. Дустыган. Тустыган, мин аны беләм. Ул бит Нәрсә ул? Тустыган инде, нәрсә бу, белмим. Аны татарча ничек? Чүмеш. Ну, татарча бездә ул тустыган. Кемнәрдәдер ужау диләр. Ужау диләр. Половник дигән ни. Әйдә, тагын әйтеп кара. Әзи. Әзи, нәрсә дип уйлыйсыз? Бездә бик яратып әйтелә торган сүз инде. Кемдә инде фикерләр бар? Нәрсә ул? Яки? Әзиме? Әйе. Фәнил әзи. Әй, Арыслан. Бәлки әби бул, әби. Юк. Киресенчә. Рәк. Әмма якын. Әйтергәме соң инде? Әйе, әйтергә. Әзи ул шул ук абзый, абый, агай дигән сүзнең мишәрчә яңгыраштагы бер варианты, әле ул тагын азый дип тә сөйлиләр, мәсәлән, Шыгырдан якларында. Менә күрдеңме, менә белмибез. Әйдә тагын берәр нәрсә. Ну, цытырманны цыккан сакта цалгы башы царт итте дип сөйли беләм мин. Цәцәкле чәйнектән чәй эчәбез дип. Ниндидер сүзләр? Ц дип сөйләшәсезме? Юк, бездә ч дип сөйләшәләр. Чытырманны чыккан чакта чалгы башы чарт итте дип сөйләшәләр. Күрше авылда гына шушындыйрак. Күрше авылда шулай ук жиләк дип анда зыйштрам, жыйштрам дип сөйләргә мөмкиннәр. Бездә андый сөйләм юк. Яра. Дөрес мишәрләр түгел без, в общем. Син инде мишәрләрең беткән, син шигырь язып йөри. Неправильные пчелы. Ильяс, интернеттан бармы анда сорау булса, берәрсен укып кит әле безгә. Әйе, соравым бар. Мөмкинлек булса, кайсы һөнәрне өйрәнер идегез? Иң гади һөнәрләрнең берсе шофер һөнәрен үзләштерергә кирәк дигән нәтиҗәгә килдем мин. Нигә? Әлегә кадәр бик рәхәт яши идем, метро янында гына тора идем, метро белән утырып йөри идем, эшкә дә. Хәер, балалар туды, үсә башлады, әле алар белән дә кечерәк чакта җайлы иде. Каядыр авылларга кайтып йөрергә, каядыр шул ук Казанга чыгып керергә, алай да үзеңнең тимер арбаң булу кирәк әйбер икән. Бу минем бер нәрсә дип әйтим инде. Үз вакытында эшләнмичә калган эшем. Ярар. Син безгә шигырь укымадың, ярар алайса без сиңа шигырь яздырабыз. Менә монда шигырь укыйм, мин таптым шигырь. Таптыңмы? Әйдә укы алайса. Авылга багышланган. Авылкаем, кайттым әле сиңа менә тагын. Хәтерлимен талларыңның миндәй сабый чагын. Хәтерлимен инеш тулы йөзгән казларыңны. Чират торып кер чайкаган сылу кызларыңны. Сафка баскан бабайларның тәкбир әйткән таңын, әбиләрнең шул таңнарда көтү куган чагын. Хәтер ургый күңелемдә һәм төкәнмәс сагыш. Урам буе иясез йорт, һәммәсе үз, таныш. Зират тулы мәрмәр ташлар сафка тезелешкән. Каңгылдашып казлар кайтмый, көтү керми кичтән. Заманында эш кайнаган күп биналар сүтек, хәрабәләр тора җанның бер почмагын китеп. Яңа салган йортлар да бар, авыл үзе исән. Тик сәламем алыр кеше сирәк, сәлам бирсәм. Авылымда инде күптән үзгә тормыш кайный. Шөкер, таңда сандугачлар элеккечә сайрый. Шөкер, әни сау-сәламәт, туган нигез исән. Бакча буйларына әрем тигәнәкләр үскән. Афәрин, менә бөтен шагыйрьләр дә шушылай итеп сөйли кулларын нигәдер, нигәдер шулай иттереп. Ул кемнән Ркаил абыйдан кергән гадәт микән, аңа хәтле булды микән? Үземә ритм өчен җайлы. Алай да, әйдә, хәзер мин сиңа сорау бирәм дә моны эшләтәм, эшләтәбез все-таки. Анда бер генә җөмлә кирәк. Так, сиңа соңгы тапкыр үзеңне кайчан җиңәргә туры килде? Нәрсә өчен? Менә бүген җиңәргә туры килде, менә монда килеп. Ә нинди яңа нәрсә эшләп карадың син иң соңгы тапкыр? Беркайчан да эшләмәгән. Үземнең яңа фатирда Коръән укыттым. Котлыйбыз, котлы булсын. Шигырь темасын дәвам итеп, менә монда. Бөтенесен аласың, берәр-берәрне ал. Анда татар халык мәкальләре, әмма сиңа аңа рифма уйлап табып, тагын бер юл язырга кирәк булачак. Бала моңын ана белер. Бала моңын ана белер. Аның юлы өстә булырга да мөмкин, аста булырга да мөмкин, үзең сайла. Әмма моңа рифмага тагын бер юл кирәк. Шигырь. Нинди тирән мәгънәле юл һәм шуңа тагын бер юл. Бала моңын ана белер, ана күңеле утлы күмер. Һәрчак чөнки баласы өчен борчыла. Бик шәп булдымы менә? Әйдә, тагын. Алдым дигән алданыр. Пушкинның бер шигъри юлларында бар бу шушындый сүз. Бер кызга багышлап язылган. Я и сам обмануться рад дип бетерә шигырен. Әйдә, татарча әйт. Алдым дигән алданыр. Алдым дигән алданыр. Үзе шанып таң калыр. Әйдә, тагын бер булса да алды инде. Әйдә инде монда икәү генә калды. Бетерәбез. Азартка гына кереп китә башлыйм әле мин. Ятим тайдан юрга чыгар. Әйе. Ятим тайдан юрга чыгар. Ятим тайдан юрга чыгар. Ятим адәм юлга чыгар. Иле барның теле бар. Әйе. Рифмалар күп бит. Менә кайсы удачныйрак, кайсы әйбәт. Әйтеп кара, әйдә бөтенесен әйтеп кара, без сайлыйбыз. Ну, иң ахмак рифма булса инде, йомырканың җие бар. Йомырканың җие юк бит. Ну, шуңа күрә ахмак дим бит. Иле барның теле бар, берәр рифма әйт шуңа. Теле барның өе бар. Менә. Теле бар. Сезнең өчен идеал ял итү нинди булырга тиеш? Минем өчен идеал ял ул Җәй көне була инде минем гадәттә ул идеал ял. Ул иртәнге иртәнге бер теге кояш икедә торып, кояш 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 чыкканчы торып, ләкин печәнгә түгел, ә елга буена яки күл буена балыкка төшеп утыру. О, син балык тотасыңмы? Иң идеал ял шул минем өчен. Балык тотасыңмы син? Әйе. Иң яраткан шөгылем. Леш татарча ничек була? О! Ягъни нинди балыкчы икәнсең? Леш татарча ничек була? Корбан балык түгелме? Белмим. Белмим, син бит балыкчы. Ялгышмасам, шул корбан балык диләр инде. Эх, белгән булсам балыкчы икәнеңне, мин сиңа тагын бер бирем әзерләп килгән булыр идем. Әмма безнең тапшыру тәмамланды, ахырына якынлашты. Фәнил, килгәнең өчен бик зур рәхмәт. Тагын бер чакыр. Анда гел балык темасына гына сөйләтерсең. Ярар, ярар, анда балык турында гына сөйләшеп утырырбыз. Балык тотып утырырбыз, бәлки су буенда язарбыз. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Каләп тапшыру бүгенгә тәмам. Хушыгыз. Мамык карлар ява чәчләреңә, иңнәреңә иңә ак шәл булып, үбә алар керфек очларыңнан, аннан тама алсу йөзең юып. Яхшы булды бу. Абый, ә сез соңгы тапкыр кайчан шигырь укыдыгыз? Ә менә монда студиягә килгәнче, ләкин үземнекен түгел, ә авторларныкын. Рәхмәт бик зур. Хушыгыз!